Siz Şayan TV kanalında tüyme tapşırığın qoraysiz. Sizning bilan men Rüzel, barıgızga da selamlar. Әлбәттә, бәйге булгач катнашучылар да булырга тиеш. Безнең очракта ул командалар һәм инде әлеге тапшыруда без инде гаиләле тапшыру дип тә атар идек. Ни өчен дигәндә, сез барысында үзегез аңларсыз. Командалар белән таныштырганда. Һәм инде әйдәгез беренче команда белән танышып китик. Монда регалиялар бик күп, ләкин инде мин үз сүзләрем белән әйтергә тырышырмын. Җырчы, лайфстайл блогер, татар эстрадасына яңарыш кертергә омтылучы. Сторисларында без аның спорт белән шөгыльләнгәнен, клип төшергәнен, вайннар яздырганын күрәбез. Шул вакытта ул биеп, ашарга да пешерә. Һәм иң кызыгы нәрсә? Син тырып, тыш тартқанчы, ул инде бу сторисларны илгән була. Лилия Хайруллина бездә бүген кунакта, һәм инде әлбәттә мондый кызлар янында шын батыр егетләр, лайык егетләр булырга тиеш, булган егетләр булырга тиеш. Һәм инде кечкенә, ләкин инде бик зирәк, оста, талантлы җегет Солтан. Бу беренче команда. Һәм инде икенче команда белән дә танышып киттек. Әйбәт, яхшы көндәшләр дип әйтик. Лайыклы көндәшләр, авторитетлык һәм тәҗрибә үрнәге. Шул вакытта барлык стереотипларны бозып, заман белән янәшә баручы, күп кенә хитлар башкаручысы блогер Гөлдания Хайруллина. Һәм инде янәшәсендә Гөлдания апа кебек кыю, җитез, шаян балаларның алып баручысы, хоккейчы, һәркемгә каршы тора алырлык кызыбыз, иң зур аның регалияларының берсе, ул да булса Солтанның туганнан туган апасы Сәфинә. Монда гомумән ике гаилә бит инде, әйме? Шуңа күрә безнең бүген гаиләле тапшыру һәм инде беренче турга күчәбез. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Ни өчен сүзсез? Чөнки без аңа сүз бирәчәкбез. Экранда бары тик рәсемнәр генә күренә, һәм инде шул рәсемнәргә карап җырның исемен әйтергә кирәк булачак. Төймәгә баскач, җырның исеме дөрес әйтелә икән, димәк, командага 1 балл. Әйдәгез, дуслар, башлыйк. Басырга һәм фикер алыша башларга ярый. Әз генә өлгермәдегез, Лилия. Әйдәгез. Аха. Иң беренче күзгә шия ташлана инде монда. Исемен әйтегез. Шия турында җырлар бик Бар күп түгел. инде Габделфатның җыры инде иң беренче күңелгә килә. Аннан бар халык җырлары. Шия дигәндә шия матросы була. Сез башка вариантлары бар бугай, тыңлап бетерик инде. Аннан соң Габделфатның җыры ничегәле? Әйдәгез менә ниләр буйлап, нәрсәле? Кояшка үрелеп кызара шияләр. Һәм Сәфинә. Сез икәү. Пар килгән дияләр. Әллә шулмы? Шул. Шулмы? Шулмы? Мин белән шул. Мин беренче шул башыма килде инде. Габделфат җыры. Әйдәгез беренче композицияның дөрес җавабын ишетәбез хәзер. Кызара шияләр. Сездә икәү, пар килгән дияләр. Кызара дигәндә нәймә менә Сәфинәгә карам да шуны матур иттереп кызара икән. Шул хәтле матур иттереп кызара. Җиңел, әймә, җиңел. Менә шундый ук мантык, шундый ук логика белән икенче җавапны белергә тырышабыз. Әйдәгез. Бәлки, Солтан. Шундый сагындым. Сине. Шундый сагындым. Сине шундый сагындым. Мин сине сагынган кебек менә эт ятып тора шулай. Нинди эт әле ул? Бу гел сагына торган эт инде шундый. Хас китәме? Юк, хас китәме. Солтан хәтерләмисеңме? Киносын карамадыңмы алай булай? Кино караган инде. Хатика. Ричард Гир белән. Әйдәгез, җавап кабул ителде. Мин сине шундый сагындым. Ничек мотив бел? Мин сине шундый сагындым. Сизәсең микән шуны?
Hem көз алдымда әлеге клипнің Мен бит клип түсірдім шушы жырға, Менә шуңа айтам бит космоста. инде, шуңа айтам бит инде. Клипны әйдәгез, тыңлайбыз. Исәп бергә бер. Менә бу җырны тагына матуррак эшләп булмастыр дип уйлаган идем, була икән. Була икән, әфәрин сезгә Лилия. Һәм инде әйдәгез, бу турда безнең бары тик өч кенә җыр, өч кенә бирем. Һәм инде менә өченчесен хәзер беләчәкбез. Исәп әлегә бергә бер. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Контракт. Ага. Әйе Султан тыңлыйбыз. Син түгел. Бәлки ниндидер фикерләрең бардыр. Бәтәш, бу бит минем репертуардан җыр түгелсең тагын. Шәй яратучы кешеләр турында. Әйтимесең җырын? Белмим инде. Бастыгыз бит инде. Мин беләм бу җырны. Әйтмәгез алайса. Монда башка вариантлар юк. Бездә бит инде безнең уенда һичшиксез әйтергә кирәк, әйе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр, сезгә бәхет телиләр. О. Бу мөһим. Иң мөһим өлеше. Bugün jırını bilem lekin по картинке аңламадым. Ишеткәнең бараймы? Ну, турында инде. Һәм инде әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Дөрес җавапны тыңлыйк. Әлеге җавап сезгә тагын бер балл китерде. Һәм инде әлеге турдан соң исәп 2-гә 1. Әйдәгез, әйе кызлар, җыелдык, әле сезнең мөмкинлек булачак. Һәм инде без икенче турга күчәбез. Ул да булса, кайбер җирлекләрдә әйтәләр чыктым аркылы күпер дип, без әлеге турны арттан алга дип әйтәбез. Ни өчен дигәндә, чөнки без җырларны алдык та менә шулай әйләндердек 180 градуска. Һәм инде хәзер безнең командаларга җырны аңларга кирәк булачак. Арттан алга киттек. Рус халык җырына Рус халык җырына охшаган әйе. Юк, татарча, менә һәр вакыт куядыр. Тишегән җырына, кемдер рус җырына. Фольклор кебек ишетелә. Эштәргә килсәк, әлеге җыр язмышлар һәр вакыт куядыр талпына. Әйдәгез. Туган якка юл тотамы, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як. Җир җиләкләре пешкәнчә, туган як, ашыган каенлыкка, туган як. Туган якка юл тотамы, туган як. Балар беренчерәк баскан иде. Алар басты, мин әйттем. Рәхмәт дигездер дип әйтергә тиеш. Беләсез, менә ишек авыррак булды, чөнки бу яңартылган версия. Әгәр дә Василия Фаттахова башкарында булса, ул Без шул чак белгән булыр идек дип әйтер иде Султан. Җиңелрәк булыр иде аны белергә. Әйе, һичшиксез. Исәп әлегә 1-гә 0. Кызлар. Белмәсәк тә басарга ярыймы? Ярый, аннар уйласак та ярый. Кем беренче баса, шунардан сорыйбыз. Димәк, әйдәгез икенче композицияны тыңлап алыйк.
Гөлдәне Хайруллина багай байма. Шулаймы? Яраткан яр белән бергә шулай. Узган гомер жәл булмый түгел микән? Гөлдән апа сүзләрен бик белеп бетерми бугай кызыгыз. Мин әле үземне танымадым. Үземне танымый үстергәчтем. Монда уйнарга инде белмим инде. Уйнап торыйм микән? Китеп торып кына китеп микән? Ну, сез әлегә теге монда бит инде барыбер сезнең җырларны белүче кешеләр утыра бит. Аюрша Султан. Султан бит инде бөтен җырыгызны яттан белә. Әйдәгез шулай да тыңлап карыйк дөрес җавапны. Бәлки әгәр дә сезнең җыр булса сез ялгышканмындыр. Бәлки ялгышкансыздыр. Әгәр дә дөрес булса, менә кушылып рәхәтләнеп җырлый аласыз. Султан моңа бик шат булачак. Дөрес булмаса, ашкасы безгә була инде. Юк инде. Юк инде. Әйдәгез. Тыңлыйбыз. С милыми в шалаше райдилар руслар шуннан да яраткан ярың белән узган гомер жәл булмый. Һәм инде әйдәгез тагын бер композицияны тыңлап карыйк. Әйдәгез менә бит инде без бая Вирджиния пляжларын искә алдык инде. Лилия хәй дип сузды кебек тыелып китте дә, шуңа басканым. Аха. Сезгә штрафны бирелә хәзер. Белеп нинди сезнең җырларыгызны белә, менә сез аныгын. Әйдәгез тагын тыңлыйгыз. Пляж турында мин сөйли башлаган идем бая, җәй бит инде. Элек җырлыйм иде суюлы дигән җырны. Хәй, әйдә иркәм, барам чишмәләргә суларга. Идә сулап булмый чөнки чишмәләрдә су алганда су шәшрәтеп уйнарга дигән җыр бар инде. Әйдәгез булмады бу тагын тыңлап карыйк. Aha, nihayet. Җиләкле җәй түгел. Ой. Җиләкле җәй? Җиләкле җәйләрнең шулмы? Җиләкле җәйләрнең оныта алмамын тәмен. Ямен, әйдәгез дөрес җавап тыңлап карыйк. Түгел. Тагын бер бал әлеге командага китә. Афәрин сезгә. Сафина, син ничек җиләк ашарга яратасыңмы? Алар җиңде инде, хәзер монда инде. Туктагыз инде, ашыкмагыз. Әле бит биремнәр күп. Әле биремнәр җыелып була. Кирегә эшләгән юк. Тукмая гына эшләп йөрәйбез. Гел тургана эшләйбез, әйме? Сафинадан сорамакчы идем. Җиләк яратасыңмы? Нинди менә яшелчәләр түгел, җиләк җимешләрдән кайсыларын яратасың? Гөлҗимеш. Гөлҗимеш. Гөлҗимешне яратасың? Ашарга? Шымырт. Шымырт? Ва! Инде җиңелрәк хәзер, җиңелрәк булар. Менә шымырт дигәндән, әйме? Шымырт дигәннән киләсе композиция бәлки сезгә бик якын булыр. Әйдәгез тыңлыйбыз. Бар? Ниндидер шымырт турында җыр. Ниндидер шымырт турында? Шымырттан зуррак әзрәк. Шулай ук агачта үсә? Сливадыр инде. Слива? Алма. Алма турында җыр. Җыр алма турында. Алма агачлары. Сайры сандугачлары. Сайры, сагындыра башлады. Кызганчы каршы дөрес түгел шул. Әйдәгез, җырлый башлаганын көтигә әле. Сез бит әле мотивны гына тыңладыгыз. Әйе, билгеле түгел бит әле. Җырлаучысын танырга кирәк. Татарстанның атказанган артист. Раис Фасыхов.
Alma kebek kızarasın. Tara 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 tara. Şöyle. Niyaz Valiyev jırı. Ta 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 ta. Benim bilen barısınmı şeşek atkan bakşağa. Yanlarımda kalırsınmı birge turmuş başlarına. Benim bilen kalsınmı. Aferin Sultan özünden kobatlap bardı әлеге жырны. Ие, шулай deyip. Indi dostlar edek siz cevap kabul etildi. Hem biri cevapını hazır işleşek biz. Aferin sizge. Belki biz bu balını birini tapşırırız, böyle getiririz. Yok indi belki sizin hazır mene sizge mümkünlük barayma. Mene kilesi sorav. Eğer bilesiz iken 2 bal verile sizge. Edegіз бұл айтабыз. 2 bal verile. Edegіз тыңлайық. Жеңіл барсы да siz bu жерні білерге тиіш. Bilmeyişigine bassan. Bilmeyişigine basın bu ayı. Bu min jırlımısın? Ayı deyip min kurukmeşa bir orta kalgan komandaga şun deyip ya şulay yerde mit alam. Ayı mına gülden ya hayırlığını jırlı. Safiye takmakları tügül mü? Aha. Ha? Nişik? Safiye takmakları tügül mü? Mında bilesiz min müzikal oyun kralı turunda sizin birinin jırlarınız var mı? Var. Bik köp. Oy, darmışı turundadır endi bu Ulgaç'tan. Bik köp bit al jırlar benim. Sen garmınşı men jırşı degan jırım var. Andan sen sen garmınşı men jırşı. Anlaşılmadı. Men jırşı sen garmınşı. Edegіз tыңлайбыздар cevapны. Birden anlaşılmadım. Bu jır anlaşılmadım birden. Garmınşı yigitsiye. Edegіз hormonшы деген сөз bulgaç şimdi Birden o jır anlaşılmadım. 1 bal birik, şulay da sizin әлеге turda 1 bal, esep әлеге turda 4'ke 1 jamaat 4'ke 1. Hem indi biz kilesi sınğı turga düşəbiz. Сыңғы һәм хәл иткіш тур, ул да булса аңла мине дип атала, нәрсәдән ул гыйбарәтсең. Командаларның берсе өлкәнрәк инде гадәттә клакшыннар кия, һәм инде икенчесе кечкенәсе экранда барлыкка килгән җырларның исемен аңлатырга тиеш. Башланды вакыт. Светофор. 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 Ой, это güzel. Svetofor. Aha, берәү бар, икенчесе. Дәү-әни. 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 Яулыклар белән бәлки. Дәү-әни. Yavluk. Plato. Дәү-әни. Бал. Дәү-әни. Юк, бал құрты. Бал құрты. Бал құрты. Bal kırdı. Бергенә. Бірген. Бергенә. Біргіне. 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 Bir. Гіне. Біргіне. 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 Bir. Гіне. Bir söz. Bir it. Біргіне. İkincisi. Kozan. Kozan. Kolak. Kozan. Kozan. Aha. İkincisi. Vaqt tamam. Aferin. Endi hazır sizga kushamiz. Siz bir kuşaklardan sizde de bir minut vaqt. Hem indi Sultan hazır bulsan, ayda başlayız. Kuş babay. Kuş babay. Üç beş bal. Kuş babay. Kuş babay. Kuş babay. Kuş babay. Kuş babay.
Bir gene. Aha, var. Aha. Ok kolfak. Kolfak. Tılsımlı tuğan til. Qalfaq? Tılsımlı tuğan til. Aha. Tılsımlı tuğan til. Tılsımlı tuğan til. Tılsımlı tuğan til. Tılsımlı tuğan. Birinci kor. Birinci kor. Birinci qor. Birinci kor iyi. Vakit tamam. Aferin. Collectionlarını salırga mümkün. Collectionlarını salırga mümkün. Gülden yapı variantlarını aytıp da nişiktir kekratıp da toru tidirgeledi. Indi aferin sizge Sultan, Liliye, Safine, Gülden yapı iski kişminadığız. Әлігі turda hem indi lakin әлі bir nersede anlaşılmak kim jingenin. Indi birinci mezgilden biz gümum neticende bileşecekbiz. Endi dostlar, topşuruğumuz ahırına yakınlaştı. Hem indi gümum neticende bilirge vakit. Lakin indi nişikkine bulmasın, netice nişikkine bulmasın. Bizden, Şayan TV'dan kişkinegine bülekler sizge şeyleriniz temli bulsun. Hem indi her şey işken sayın tatarlar şey işirge yaratta. Biz Şayan TV iske tışsın idi. Indi gümumi ballarga kilgende olda bulsa 6'ga 9 cemaat Liliye bilen Sultan bugünkü tapşırıda jüngü yavladılar. Elbette indi gailelerde de koşak türlü vakıgalar bula, yarışlar bula. Hem indi her vakit gailede dostluk hem muhabbet jingerge tiyiş. Hem şunun bilen biz sizin bilen sağ bulaşabız dostlar. Kilesi şıraşılara kadar sağ bulağız.